иеңдә үз киең дигәндәй Гадел Уркунбаев та хуҗаларча йортын карап чыга. 107 квадрат метрда эш йокы, кунак, юыну бүлмәләре бар. Ишекләрне дә уйлап киң итеп ясаганнар. Әлегә махсус хәрби операциядә катнашкан Гадел коляскада йөри. СВОга ул үз теләге белән 2022 елда киткән. Августта каты яраланып аяклары туймый башлый. Табиблар аның янәдән аякка басуында шикләнми, әмма 2 еллап тернәкләндерү курслары узарга кирәк диләр. Акритин барабыз инде. Рахмат яусын. Һәрбер кешегә кем булышты, кем төзүде. Бу йортны Гадел Уркунбаевка лаеш халкы төзи, җир кишәрлеген район бүлеп биргән. Каменчикларга килсәк тә, фундамент салганда да СВО җигетенә дигәч, күбесе шушында эшләүчеләрнең дә күпмедер күләмдәге акчаларын алмыйча, икенче тәкъдимнәр белән ишекләрен зур итегә, ничегрәк була икән, абый ябыштырганда да яктырак булсын дип. Монда бөтен кеше бәйрәмгә килгән кебек ничектер, менә ярдәм итәсе килгән кебек килде. Менә Алла бишта язга сырады, как беренче кар төшергән мәдрәсәне уже төзи башлыйбыз. Без пастарым тизрәк көзгә может яңа ялга төзеп бетереп, анда кружки, берәрендә кружок хаким ясарга, чтобы менә бу җегетләр действительно там эшләсеннәр, зарплата алсыннар. Гадел Уркунбаев шатлыгын премьер-министр урынбасары Роман Шәйхетдинов та уртаклашты. Герой егет белән оралашып, ул тернәкләндерү курсын узарга Иннополиста урнашкан үзәкне тәкъдим итте. Да, таких центров в России. Там спортсмены восстанавливаются. Роман Шәйхетдинов башкарылган эшкә югары бәя бирде. Җирле халык махсус хәрби операция зонасына да даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәреп тора. 2 ел эчендә лаештан 280 тоннадан артык ризык, кием салым, көндәлек кирәк ярак узатылган. Здесь уже масса инициатив. Вот строится мечеть, будет строиться медресе. Планнары да зурдан. Мәчет, мәдрәсә, мәктәп, балалар бакчасы төзелеп килә. Кешеләрне җәмәгать эшенә җәлеп итә беләләр. Шул ук вакытта патриотик тәрбия турында да онытмыйлар. Яшь буын Донбасс халкын яклап чыккан геройлар турында белергә, дөнья сиясәте белән кызыксынып яшәргә тиеш. Того, что делают наши бойцы, наши ребята, наши земляки на территории наших новых субъектов. Безнең халык та шулай бит. Әгәр дә безнең кемнәр авыр хәлдә калган икән, татар халкына, безнең менә милләт монда, безнең бергә яшәгән халыкларыбыз, бу җирдә яшәгән халыкларыбыз, без бер-беребезгә ярдәмчел. Яңа Сукури бистәсендә Дмитрий Ивановка да җир кишәрлеге бүләк иттеләр. 41 яшьлек 2 бала әтисе СВОга өлешчә мобилизация буенча бара. 2023нең җәендә яраланып аяксыз калган. Җир генә түгел, аңа да йортны салып чыгарга улы йөрәкле хәйриячеләр ярдәм итәчәк. Очень приятно, очень рад, конечно, что помогает. Мин бик шат, улы йөрәкле ярдәмчел кешеләр безнең арада күп икән. Әлегә балаларым белми, әмма бик сөенәчәкләр. Бар да без уйлаганча булса, җәйгә нигезен салырбыз дип уйлыйм. Если уж все нормально будет, этим летом хотел бы начать строиться, конечно. Әлегә яңа Сукури бистәсендә балалар бакчасы, мәктәп, ФАП төзелә. Донбасс халкын яклап, хәрби хезмәткә киткән егетләргә монда даими рәвештә ярдәм итәргә әзер халык яши. Лаеш районыннан Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.